Агрофирманың басуларында New Holland Торым Акрос маркалы 9 комбайн эшлей. Комбайннарның барысы да механизаторлар бә тәэмин ителгән. Җирлек кешеләре дә читтән килеп эшләүчеләр дә бар. Мен 6 ел эшлим комбайнда. Яздан бирле акшама сибәбез. Меха уборка ипи алабыз. Ипиләр әйбәт. Узган елда чагыштырганда менә уңыш сөендерә, менә ничек булсын? Сөендерә әйбәт. Яңгырлар да булды әйбәт. Ипи дә әйбәт үсте. Быел Сорман районнан 4 комбайн килеп эшли. Басу-кырларда хезмәт куючыларга эшләү өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Көнгә 2 тапкыр кайнар ризык ашаталар. Кичкеләрдән әти белән эшләдем башта. Помощник комбайнер булып, хәзрәтнең үзем. Улым шушында, тоже комбайнда. Шулай бергә эшлибез. Каян килеп эшлисез һәм ничәнче сезон? Икенче сезон эшлибез менә, без Сорбоннан килеп эшлибез. Миңа 19 яшь, мин инде комбайнда 5нче сезонымны башлап җибәрдем. Бу инде безнең бәләкәйдән килә инде, әти белән кичкеләргә ярып йөреп инде мин техника белән кызыксына башладым инде. Техника кызыксыну белән мин инде Мавыккачтан Сорман аграр колледжында укыдым. Мин Россия чемпионы. Именно шу авыл хуҗалык машиналар эксплуатациялау компетенциясе буенча инде Россия чемпионы. Беренче урынга алып кайттым үзебезнең Татарстанга. Алтын медаль. Бүген Ташлыяр авылы басуларында кызу эш өсте. Биредә көзге бодайның уңышын җыялар. Көзге бодай 2562 гектарда егелгән. Эш мәйданының 18%-ында башкарылган. Уртача гектар биреме 42, урынны белән 46 центнер тәшкил итә. Көзге бодай суктырабыз. 2998 гектарда инде безнең чыгышына килгәндә чыгышның төрле ниләре бар. 42, 48 гектар да күрсәтә. Средний мәгълүм 42-дән төшмәдек. Алдагы елда чагыштырганда уңыш ничек була төсле? Алдагы елга караганда инде былтыр безнең дигәндәй басуларда дигәндәй бер генә басу 42-не биргәне, быел основном 42 белән барабыз. Басуда бөртек җыя торган 4 флигель бункер эшли. Комбайннан ашлык турыдан-туры шушы җайланмага бушатыла. Механизаторлар урып җыю белән бергә алдагы ел уңышына нигез әзерләү белән дә мәшгуль. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.